надеемся все-таки на благополучное разрешение, потому что... Шимбе иртесиннен бирле мәктәп директорының да уктучылар әтияниләрнең дә тынычлыгы юк. Алар укыган мәктәпнең бер бинасында идән какшый, аның бер плитәсе кубып төшә һәм диварында ярыклар барлыкка килә. Ул вакытта бу бина ябык була. В августе месяце... Август айында бу блокның ішкі ягының начар хәлдә булуы ачыкланды. Ул сентябрьдән ябылды, анда укытмадык. Октябрьдә ремонт башланды. Шимбе иртәсендә диварында ярыклар барлыкка килгәч, бу эштә туктатылды. Директор сүзләренчә, төзүчеләр бу айрым құрылманың нигезен ныгыта. Мәктәп 1965 елда ук салынган. Нигә ул тулысынча ремонтланмаган дигән сорау туа. В 2013 году был капремонт. Мәктәптә 2013 елда капиталь ремонт булган иде. Дөрес, ул кылачлы булмады. Электр үткәргечләре сузылды, түбә яңартылды, сантехника. У нас проведена электрика. Мәктәптә 898 бала укый, бүген алар барысы да дистанцион укуга күчерелгән. 20 метров сколько? 20 сантиметров. Монда башлангычлар шимбә көнне идән генә укый торган була, шуңа күрә Денис Лыкин шимбә дә бүген дә мәктәпкә бармаган. Балалар шулай өйдә, укытучы безгә заданиеларны WhatsApp-ка җибәрде. Пока, бүтәнчә яңалыклар юк. Әтияниләр алда нәрсә булыр дип борчыла. Бөтенесе растеряны, белмиләр, ничек буласын, нәрсә буласын бер кеше белми. Директор да бик күп тапкыр әйткәне бар, безнең мәктәпкә ремонт кирәк дип инде. Наверное, уже надо было летом это делать. Без сорауларны шәһәрнең мәгариф идарәсенә юлладык. Алар җавапны кыска тотты, язмача гына бирделәр. Гимназиядә 2013 елда капиталь ремонт ясалган була. Хәзер белгечләр корылмада өстәмә тикшерүләр үткәрә. Аның нәтиҗәсе буенча алга таба нишләргә дигән карар кабул ителәчәк. Монда дәресләр үткәрү куркыныч түгелме, дистанцион уку күпмегә сузылачак. Без сорауларны республиканың төзелеш өлкәсендә күзәтчелек инспекциясенә дә юлладык. Алардан җавап көтәбез. Укучыларны якындагы башка мәктәпләрдә укыту варианты каралмый. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.